Хөрмәтле телестудия хезмәткәрләре, бүген бездә зур байрам. 25 февраль көне кадерле тормыш иптәшем атайыбыз Абдуллин Зилфат Зариф улы 50 яшьлек юбилейын билдәләй дип язалар безгә Күгәрсен авылыннан. Безнең юбилярыбыз 1971 елда Күгәрсен районы Күгәрсен авылында Зариф һәм Рабига Абдуллиндар гаиләһендә 4нче бала булып дөньяга килә. Бала сақтан эш һөюсән, игелекле бала булып үсә. Армия сафтарында хезмәт итеп кайткач, туган авылында эшкә кала. Башта авыл клубы мөдире булып эшләй. Хәзерге көндә туган мәктәбендә эшләп йөри. Тирә-як авылдардан балаларны автобус менән укырга йөртә. Һәр эшләгән эшен яратып, урын yerine yetkirib башкара. Кайда гына эшләмәһен, һәр сак үзен мактап торалар. Кадерле без, һиңә гомердең иң узынын, бәхеттең иң улыгын юллайбыз. Якты ал таңдар, зәңгәр күктәр һинең күңелеңдә һәр сак яктыртһын, балкытып торһын. Таң гилдәренең назлыгы, ян тыныслыгы, сикһез бәхеттәр, эшеңдә зурдан-зур уңыштар, яхшы күтәренке кәеф юлдаш булһын. Сабыр холыклы, мәрхәмәтле, ярдәмсыл һин. Киләсәктә лә киң күңелле, асык йөзле, олы йөрәкле булып кал. Тормышыбызга ямь өстәп, авырымай, кайгы-хәсрәт күрмәй, озын гомер ит. Яхшы атай да һин, яхшы ир дә, без бәхетле ердә һин барда. Фәрештәләр кунһын иңдәреңә туган көнең менән котларга. Ак бәхеттәр һиңә юлдаш булһын, үткән сакта гомер юлдарын. Онытма һин авыр минутларда, һине аңлар кеше мин барым. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Зөлфирә, улдарың Илназ, Ильяс, Инзил һәм якын тугандарың. Хөрмәтле Зилфат Зариф улы, юбилейгыз мүбәрәк, күңелегез көр, тормышыгыз имен булһын. Якындарыгызның изгелектәрен күреп, бәхетле тормышта яшәгез. Кушис чәчеп гөлләр көлле, җилләрдә дәртле бүген, бар дөньяда бәйрәм генә, синең бит туган көнең, туган көнең, туган көнең, күңелеңә дәрт үзтәсен, синең һәрбер туар көнең, сиксен бәхет көлтәсен, туган көнең, күңелеңә дәрт үзтәсен, синең һәрбер туар көнең, сиксен бәхет көлтәсен. Уен көлке үзелмәсен, сыйлы табыннарыңда, җәй урталары гына бит, гомерең календарында. Туган көнең, күңелеңә дәрт үзтәсен, синең һәрбер туар көнең, сиксен бәхет көлтәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт үзтәсен, синең һәрбер туар көнең, сиксен бәхет көлтәсен. Синең һәрбер туар көнең, сиксен бәхет көлтәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт үзтәсен, синең һәрбер